Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада Әлмәтлеләр 10 ел коммуналь тамухта. Түшәм астында суны тотып тору өчен клеенка тартылган. Подъездында асылынып торучы электр чыбыклары, ишелеп төшкән идәннәр, диварларында ярыклар. Мондый шартларда Фәхреддин урамында урнашкан 46-нчы айырты халкы яши. Яраланучыларга, батучыларга һәм аңын югалтканнарга беренче ярдәм ничек күрсәтелә? Бу сорауларга җавапны Татарстанның көньяк көнчыгышның 3 шәһәреннән килгән студентлар 9 ай дәвамында өйрәнделәр. Халыкара бию көнендә Нефтче мәдәният сарае сәхнәсендә Әлмәтем ансамбле отчет концерты белән чыгыш ясады. Катнашучылар 20-дән артык номер күрсәттеләр. Әлмәтлеләр 10 ел коммуналь тамухта. Түшәм астында суны тотып тору өчен клеенка тартылган. Подъездда асылынып торучы электр чыбыклары, ишелеп төшкән идәннәр, диварларында ярыклар. Мондый шартларда Фәхреддин урамында урнашкан 46-нчы айырты халкы яши. Кешеләр еллар буе бу йортны төзетсеннәр өчен көрәшәләр, ләкин нәтиҗә юк. Моннан тыш алар йортның авария хәлендә диләр. Авачык чыганаклар моны кире кага. Йортның статусында буталчык дәвам иткәндә кешеләр монда ничек тә булса тормыш алып барырга тырыша. Сколько раз жаловались, сколько раз говорили. Фәхреддин урамындагы 46-нчы айырты халкы тормышлары бер кайчанда үзгәрмәс дип уйлыйлар. Еллар буе алар инстанцияләргә йөриләр, кеше кебек яшәргә хукуклары булуын исбатларга тырышалар. Чөнки әлеге йортта проблемалар чыннан да күп. Провода, как видите, Чыбыклар күргәнегезчә ачык тора. Идәннәрне кешеләр үзләре җәйде. Барысы ишелә. Мондый картина беренче каттан ук каршы ала, ә югарырак менгән саен тагын да куркынычрак. 5нче катта кешеләр чын мәгънәсендә исән калу өчен көрәшә. Анна Дудина бу бүлмәгә 30 елга якын элек күченгән. Шуларның соңгы 10 елы коммуналь тамухта үтә. Хатын-кыз берәр көнне бәла булыр дип куркам. что даже вот по стенам, вот даже трещина в окне. Кочакта стеналар буйлап тага, менә тәрәзәдә ярык бар. Бүген түгел, иртәгә ишелер дип торам. Ничек яшәргә белмим. Дымлылык, бөтен җирдә су ага. Утны бөтенләй кабызмыйм. Кыска ялгыныш булыр дип куркам. Подъездагы күренеш бүлмәдән әллә ни аерылып тормый. Түшәмдә клеенка, идәндә су белән тулган чиләкләр утыра һәм асылынып торган чыбыклар. Косметик ремонт кирәк икәнлегенә кешеләр инде игътибар да итми. Аларга күпкә җитдирәк проблемалар белән яшәргә туры килә. В доме должники есть. Йортта бурычлы кешеләр бар. Монда кайберәүләр рөхсәтсез яши. Керәләр дә яшиләр, ә түләүне без түлибез. 10-15 фартир гына түләп бара. Бу акчалар кая китә? Ачык сорау. Халык сүзләренчә идарәче компания җавап бирми. Алар йорт авария хәлендә дип аклана, әмма ачык чыганаклар моны кире кага. Ләкин халык моны раслаучы документлар да бар ди. У жильцов дома на руках Халык кулында йортны авария хәлендә дип таныган акт бар. Төзү дәрәҗәсе 71%-тан артык, әмма рәсми рәвештә йорт аварияле дип танылмаган. Яраланучыларга, батучыларга һәм аңын югалтканнарга беренче ярдәм ничек күрсәтелә? Бу сорауларга җавапны Татарстанның көньяк көнчыгышның 3 шәһәреннән килгән студентлар 9 ай дәвамында өйрәнделәр. Алар зона этабында үз осталыкларын күрсәттеләр. Вазгыят җиңел түгел. Студентларга тиз арада хәлне аңлап, батучыларга беренче ярдәм күрсәтергә кирәк. Бөгелмә аграр көләятеннән Яна Зюрина балачактан ук табиб булырга хыяллана. Было, где девушка... Кыен булды. Анда витрина ватылган иде. Кыз аңына озак килә алмады. Чөнки ясалма сулышны озак ясадык. Арыдык, алышындык, тагын аягында яра бар иде. Һәр этапка 10 минут вакыт бирелә. Барлыгы 4 сынау. Тест һәм 3 реаль хәлне моделләштерү. Бу яшьләр үзәгендә узган беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча чемпионатның зона этабы кагыйдәләре. На протяжении 9 месяцев Иран һәм эш ит проектның 9 ай дәвамында без Лениногорск, Бөгелмә һәм Әлмәт студентларын беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләренә өйрәттек. Алар яшь инструкторлар сертификатлары алды. Аннары үзләре дә мастер-класслар үткәрә башладылар. Студентларга төрле юнәлешләрдә үз осталыкларын күрсәтү мөмкинлеге бирелде, әмма этаплар җиңел түгел. Камил Сафин Минзәләдән Әлмәт политех техникумында укый. Ул да бу эштән читтә калмаска карар кылган, чөнки бу күнекмәләр файдалы һәм кирәкле.
Ну вот это вот честно. Гадәттән тыш хәлләрдә бик зур психологик йөкләнеш бар. Бөтенесе кычкыра, куркыныч, берәр нәрсә дөрес эшләмим дип шикләнәсең. Ләкин мине бу хәрәкәтнең үзәнчелеге, команда бердәмлеге рухландырды. Беренчедән бу файдалы, икенчедән мин күп дуслар таптым. Һәр командада да нәкъ менә бердәмлек зур роль уйнады. Барлыгы 9 команда катнашты. Экзамен жизненный. Больше всего мы показываем, что... Бу имтихан да тормыш мәктәбедә. Беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләре кирәкле. Алар халыкның үзенә, җәмгыятькә кирәк. Һәм әлбәттә, без беренче ярдәм күрсәтү культурасының кечкенәдәй үк тәрбиялибез һәм алга таба дәвам итәбез. Иң яхшы нәтиҗәне Лениногорск нефть техникумы командасы күрсәтте. Көз көне студентларны республика этабы көтә. Халыкара бию көнендә Нефтче мәдәният сарае сәхнәсендә Әлмәтем ансамбле отчет концерты белән чыгыш ясады. Катнашучылар 20дән артык номер күрсәтеп, һәрберсендә төрле халыкларның мәдәнияте турында сөйләделәр. Сәхнәдә бүләк төркеме Испания ялкыны исемле бию белән чыгыш ясый. Киң кызыл костюмнар бу образга туры килгәнчә. Катнашучыларның берсе Мәликә Шәйхетдинова Әлмәтем ансамблендә инде 8 ел шөгыльләнә. Ул бигрәк тә халык биюләрен ярата, чөнки аларда тормыш күбрәк ди ул. Бу Испания халкы турында бию, анда без харизма бирергә тырышабыз. Йомшаклык түгел, ниндидер ачыклык, төсмер, ялкын чыгару мөһим. Программага 25 номер кергән. Коллектив 3 төркемгә бүленә: Горошинки, Бүлә һәм Әлмәтем. Әлмәтем ансамбле җитәкчесе Руслан Хайруллин бүген коллективның 2 апкыр чыгыш ясавын билгеләп үтте. Төрле тамашачылар өчен. Бүгенге концерт программасы Гырыф-гадәтләр варислары дип атала. Анда без яшь буынга тапшырырга тиешле кыйммәтләрне күрсәтәбез. Максатыбыз халык биюен популяштыру, саклап калу. Балалар үзләренең тамырларын, милли колоритны аңласыннар иде. Отчет концерты бөтен дөнья бию көненә багышланды. Анда ансамбльнең барлык төркемнәре катнашты. Бу 70тән артык кеше дигән сүз. Эш көне ахырында Шевченко урамында 2 мотоцикл катнашындагы юл транспорт һәлакәте булды. 2 тәгәрмәчле транспорт йөртүчеләр зыян күрде. Аларны төрле тән җәрәхәтләре белән ашыгыч ярдәм машиналары хастаханәгә озатты. Ә менә мотоцикллар берлешкән кием машинасы йөртүчесе һәм пассажиры зыян күрмәгән. Шаһитлар сүзләренчә, мотоциклларның берсе яңадан кулланышка ярамсыз хәлгә килгән. Әлеге юл һәлакәтенең сәбәпләрен ЮХИДИ хезмәткәрләре ачыклый. 24 апрельдән 25 майга кадәр Татарстанда мотоцикл дип исемләгән оператив профилактика чарасы уза. Бу чорда мотоцикл йөртүчеләрнең юл кагыйдәләрен үтәвен тикшерү көчәя. Бүген 30 апрельдә Әлмәттә мондый чараларның берсе тоннель операциясы узды. Ул кагыйдә бозу ишараларын ачыклау максаты белән үткәрелде. Әлмәт халкына май бәйрәмнәре вакытында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искәрттеләр. 2025 елда Татарстанда инде 1320 янгын очрагы теркәлгән. Аларда 46 кешенең гомере өзелгән. Янгын очраклары буенча чакырулар саны кинәт артты. Аларның күбесе коры үлән, камыш һәм чүп-чар янудан килеп чыга. Бу хәлләр авылларда, урман паркларда, яр буе зоналарында, авыл хуҗалыгы басуларында һәм шәхси хуҗалыкларда күзәтелә. 14 апрельдән 11 майга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Әлеге чорда учак ягу, шуп яндыру, мангалда һәм грилдә ризык әзерләү, пиротехника куллану тыела. Режимны бузган өчен штрафлар каралган. Гади гражданнар өчен 20 мең сумга кадәр, оешмалар өчен 800 мең сумга кадәр. Җиңү көне алдыннан без Әлмәт туган якны өйрәнү музей экспонатлары тарихын сөйлибез. Аларның һәрберсе Бөек Ватан сугышы геройлары белән бәйле. Бүгенге чыгарылыш үзәгендә фотосурәтләр. Бөек Ватан сугышы үз вакытында илебезнең һәр кешесенә кагылды. Әлмәтлеләр дә читтә калмады. Күпләр фронтка үз теләкләре белән китте. Шәһәребезнең битараф булмаган халкы Әлмәт туган якны өйрәнү музеена экспонатлар тапшырды. Шуларның берсе немец аккордеоны.
Бу инструмент совет солдаты Аркадий Поповныкы булган. Ул әлмәтләрнең хәтерендә бары тик гармунда уйнаучы буларак кына түгел, ә талантлы фотосурәтләр ясаучы буларак та сакланган. Ул җиңү белән Рейхстагка кадәр барып җитә һәм сугыш арасындагы буш вакытларда фотосурәтләр ясаган. Кадрларда немец шәһәре урамнары күренә, совет солдатларының төшке аш вакыты һәм башка бик күп тарихи мизгелләр тасвирланган. Фотосурәтләр бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Аркадий Поповның кызы Светлана Груздева аларны музейга тапшырган. Хәзер бу уникаль экспонатлар витринада урын алган. Безгә ул елларның авыр хатирәләрен искә төшереп торалар. Әлмәттә 17 яшькә кадәр яшүсмерләр арасында Ю-17 чемпионнар кубогы кысаларында хоккей матчлары гөрли. Бергә Россиянең төрле төбәкләреннән җиңүче 12 команда һәм Беларусь Республикасыннан 2 җыелма команда килде. Беренче уенда әлмәтлеләр Ярославльнең Локомотив командасы белән очрашты. Боз көрәшләре нефтяник хоккей әзерлеге үзәгендә уза. Боз майданында командалар беренче уен алдыннан сафка тезелделәр. Әлмәт 17 яшькә кадәр яшүсмерләр арасында узучы Россия чемпионнар кубогы турниры кабул итә. Барлык командаларга да көчле рух, чын иратларча уйнауларын телим. Һәр вакыттагыча иң көчлеләр җиңәр. Бәйрәм белән. Традиция буенча кунакларга милли ризык, бавырсаклар тапшырылды. Рәсми өлештән соң уен башланып китте. Беренчеләрдән булып бозга Акбарс, Нефтяник һәм Ярославльнең Локомотив командалары чыкты. Уен башыннан ук киеренке бара. 14-нче минут әлмәтлеләр өчен уңышлы. Беренче валка көндәшләр капкасына юл тота, әмма 2 минуттан Локомотив исәпне тигезли. Синюю линию, выход 1-1, может получиться момент, Фомин, гол! Вот так вот. Проспали сейчас хоккеисты в зеленой форме контратаку. Трибуналарда уенны спортчыларның якыннары күзәтә. Хоккей белән иратлар гына түгел, хатын-кызлар да кызыксына. Белгечләр фикеренчә, бозда аларга да урын бар. Работаю тренером в Заинске. Мин Зәйдә тренер булып эшлим. Кызлар да хоккейны яхшы уйный. Минем командада 3 кыз бар. Димәк, бу спортта аларга да урын бар. Әмма бу көнне бозга бары тик ир-егетләр генә чыккан иде. Кубокның беренче матчы әлмәтлеләр өчен җиңү белән тамамланды. Акбарс Нефтяник командасы 4-2 исәбе белән җиңү яулады. Уеннар 6 майга кадәр дәвам итәчәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау буллашам. Исән, имин булыгыз.